الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة سيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه البرات الكرام خصوصا على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد، يا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم. Мақтаудан шүкір әбедет зорлау бірден бір болған яз болған Аллах Тәаләне болсын. Аллах Тәалә бар, Аллах Тәалә бір. Аллах Тәаләнің мүбәрәк күннәре келіп жете. Бұл Зүлхиджа айы енді кірді. Зүлхиджа айы білән бәйлі мында мәсәлелерсе, біздің 1 сентябрь күнні иншалла ғайет бола. Ғайет ол 10 Зүлхиджа. 9 Зүлхиджа ол Ғарафа күні. Ғарафа күнінде хожға барған кішілер, хожаларыбыз, алар Ғарафа тауы янында зәуелден алып ақшама қадар басып тұралар. Һәм дә аларга, әгәр дә ул Ғарафада була икән, алар ураза тотмый. Ләкин хожга бармаган кешеләр, монда өйдә калган кешеләр, алар ураза тоталар. Шул уразаның зурлыгын аңлатып, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә: "Мин дә өметләнәмен, Аллаһ Тәалә гафу итер кеше гөнаһларны 1 ел алдан һәм 1 ел аннан соң булган кеше гөнаһларны гафу итер" дип, шул көнне ураза тоткан кешегә. Шуңа күрә без 31 августны хәле бездән килә икән, ураза тотсак, Аллаһ Тәалә Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә вәгъдә иткән әйберләргә ирешергә өметебез бар. Шуңа күрә моны онытмаска кирәк. Моның белән чагыштырганда, мисал өчен, Гашура көнендә ураза тоту, халыкта шулай килеп чыга, Гашура буенча бик күп фазилетләр әйтәләр. Фәлән пәйгамбәр азат булган, фәлән пәйгамбәр котылган, фәлән шулай булган дип, зур дип. Ләкин аның буенча Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, 1 ел гөнаһлар гына гафу ителә. Шуңа күрә ул Ғарафаның шулай зурлыгын күрсәтә. Әле бит шул Ғарафа ул мөбарәк көн, анда дуа кылу бик күркәм булыр. Шул Ғарафага барып ирешкән кешеләр, аларга теге дуа кылсыннар дип, әле намазларны да күчерәләр. Икенде намазны өйләгә сылап куялар. Акшамны аннан соң ястүгә генә терәп куялар. Димәк, дуа кыл, Аллаһка ялвар дигән сыман. Аллаһ Тәалә теге кешеләр намазга бүленмәсен дип дуа кылсын дип әйтәләр. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм шуның кадәр күп дуа кылган, озак дуа кылган, сахабалар курка башлаганнар, бу үлмәде микән дип. Теге дөя өстендә катып калган шулай дуа кыла, селкенмичә, озак. Сахабалар уйлаганнар, бу үлеп катмады микән дип. Шуңа күрә дигән, үз үрнәге белән безгә күрсәткән бу мөбарәк көне икәнлеген. Баракаллаху ли ва лакум фил Кур'анил Карим ва нафa'ani ва iyyakum bil ayati ва зикрил хаким иннаху хуwal гафурur рахим аль-джавадul карим сами'уд дуа. Прошу дуа кылыңыз. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу набийина Мухаммад ва алейхи ва сахбихи аджмаин. Ел сайын кабатлана торган сүзне тагын кабатлап чыгам. Аны без үзебез төшенсәк тә, кешеләргә аңлатсак та бик күркәм, бик яхшы булыр иде. Аллаһ Тәалә безгә күп төрле гыйбадәтләрне йөкләгән. Йөкләү булгач ул фарыз яки ваҗиб булса, аның шартлары билгеле. Кемгә, ничек, кайчан, кайсы чиракта. Шул шартлар була торып үтәлмәсә, гөнаһ языла. Халыкта менә шундый гадәт бар. Аны күркәм дисәк тә була, ләкин ул әзрәк аны дөрестләргә кирәк. Бер абзый әйтә, менә ди 2 ел элек үземә чалдым корбанны, узган елны хатынга, бу елны сабыйыма чалам. Сабыйна анда белмәндә 3 яшьме, ничәме. Киләсе елга кызыма чалармын, 4нче елны оныгыма, һәм китте бөтенсен итеп. Монда мәсьәлә нәрсәдә? Динебез өйрәтү буенча, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм хәле булган, состоятельный, хәле булган кешегә корбан чалу ваҗиб. Ханафи буенча ваҗиб. Башка 3 мазхаб буенча сунна муаккада. Аларда ул сунна муаккада шулай ук мәҗбүри үтәлүе. Димәк, әгәр дә кеше аны хәле була торып корбан чалмаса, безнеңчә әйткәндә бай булып та, әгәр дә ул корбан чалмаса, гөнаһ язылачак, гөнаһ. Менә теге баласы сабый 3 яшьлек, әле аның үз малы юк,
ул аңа ваҗиб түгел, ул аңа тиеш түгел, аның шул нәфил генә. Әйе, савапны ала ул, ләкин атасы бит. Атасы үз өчен чаларга тиеш иде. Атасы чалмаса, гөнаһлы була. Шуңа күрә иң күркәм, иң яхшы күренеш, әгәр дә гаиләдә ата кеше ул мал табучы икән, ул ел сайын, әгәр дә ул хәлле икән, әгәр дә ул фәкыйрь түгел икән, үз исеменә корбан чала. Ә инде теге хатынын, сабыйын, баласын, әтисен, әнисен, әби-бабайларын бөтенесен катнаштырасы килә икән савапка. Я Раббым, бу миннән һәм и китте тезеп. Хатыным, балам, әбием, әнием, тегеләрдән, булардан, тегесен, бөтенесеннән диеп, аларны санап китә. Менә бу иң күркәм, иң дөрес була. Ул менә ваҗибны үтәгән була, бурычны үтәгән була. Савапка ирешә, корбанны үти. Корбан чалу акыйка белән бер түгел. Корбан чалу бу аерым, акыйка башка. Аты кешеләр әйтәләр, менә балам туды, корбанда чалармын. Пожалуйста, но әгәр дә син хәлле икән, син үз өчен чал. Поэтому это не нужно забывать. Һәм дә инде ташрик тәкбирләре буенча нәрсә әйтәсе килә. Гарафа көнне, получается, ул безнең 31 август. Иртәнге намаздан соң сразу сәлам бирү белән, дуа кылмыйча, сразу без тәкбир әйтәбез. Гаитәге сыман тәкбирләр әйтәләр. 31 ул безнең Гарафа көне. 1 сентябрь ул безнең Корбан көне. Аннан соң Корбан көненнән соң тагын 3 көн. 2-се, 3-се һәм 4-се без һәр фарыз намаздан соң тәкбир әйтәбез. Мәчеттә икән күмәкләшеп, бергәләшеп әйтәбез. Әгәр сез үзегез генә өйдә укыйсыз икән, үзегез кычкырып әйтәсез. Хатыннарыгыз, кызларыгыз, алар шыпырт кына, кычкырмыйча гына бу тәкбирне әйтә алар. Һәм Аллаһны зикр итегез, билгеле санаулы көннәрдә дигән аятка буйсынып. Бөтенесе бергә ул безнең 23 тапкыр килеп чыга. 23 тапкыр, димәк, 4 сентябрь көнне икендедә без ахыры тапкыр 23 тапкыр әйтәбез, ә инде ахшам ул безнең булды, ташрик көне түгел. Шуңа күрә истә калдырыйк, безнең 31 ул Гарафа көне, 1, 2-се, 3-се ул безнең Корбан көннәре, анда корбан чаларга ярый. Менә шул 3 көннең берәрсендә. Аннан соң инде безнең 4-нче көн әле ташрик көннәренең ахыры. Бөтенесе безнең 5 көн. 5 көн. 31, 1, 2, 3, 4. 4-се икене белән бетердек. Алхамдулилlah, вассалату вассаламу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад би'адadi man qa'ada wa qam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad bi'adadi man salli wa sam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala anbiya'ika wal mursalin wa ahli ta'atika ajma'in min ahli samawati wa ardin. Wa ahshurna ma'ahum warhamna ma'ahum. Һәм ахыры сүзебез, календар буенча карыйбыз кояш чыкканны, Гаит көнне 1 сентябрьдә, ярты сәгать өстибез һәм безнең намаз вакыты килеп чыга. Гаит намазында шунда соңга калмаска кирәк.